Шираттагы очрашууларында авыл абыстайлары мәчет каршында ачылачак музей эшчәнлеген оештырып җибәрү, балаларның җәйге ялларын файдалы итеп уздыру хакында фикер алыштылар. Җыенның тагын бер үзенчәлеге булды. Биредә 3 ел дәвамында мәчет каршында барган укуларга йомгак ясалды. Әлхәмдулилlah, безнең 3 еллык курслар тәмамлана. Инде бик нык итеп тырыштылар, абыстайларыбыз бик әйбәт итеп укыдылар. Инде Аллаһның рәхмәте яусын аларга. Инде Аллаһның рәхмәте яусын кем оештырды. Бу белемнәре белән белем бик кирәк. Инде белем ул беренче нәрсә булып килә Куръанда. Һәм дә инде кемнең киттелеге бар, тагын килегез, инде бу белемне алып, аны таратсак, иншалла үзебезгә дә бик күп әҗер саваплар булачак. Укулар ерак авыллардан килеп гыйлем алырга теләүчеләрнең мөмкинлекләрен истә тотып оештырылган. Читтән торып укучылар 3 ай саен мәчеткә килеп биремнәр алганнар. Замана гаджетлары да ярдәмгә килгән. Укуларны тәмамлаган һәр абыстайның үз исламга килү тарихы бар. Менә 3 ел вакыт үтеп тә киткән. Дәресләрне инде без һәр берсеннән бик куанып кайттык, чөнки ул дәресләр безгә яраклы итеп тапшырылды, бирелде. Бик белемле кешеләр укыттылар дип әйтергә кирәк, инде чыгышлар ясадылар. Менә ул бит белем шундый бер кеше инде ул оныта торган кеше. Белемнәрне бер үзлексез кабатлап торганда гына, кулланып торганда гына ул безнең якын хәтеребездә тора. Калган өлеше безнең инде читкәрәк китә. Менә шушы абыстайлар һәр авылның һәр берсендә берәр абыстай кимендә, шул абыстайлар кварталга бер сайын килеп, шушында җәмигъ мәчетендә киң белемнәр алдылар һәм булган белемнәрен ныгыттылар, онытмаска өйрәнделәр. Һәм инде шушы алган гыйлемнәре белән үзләре гамәл кылып, авылларында да шушы гамәлләрен, эшләрен, укуларын өйрәтеп, алган гыйлемнәре белән гамәл кылырга дип укып, шулай өйрәтергә дип кайтып киттеләр. Гыйлем сынауларын уңышлы үткән 28 абыстайга 3 еллык курсларны тәмамлау турында сертификат, актив хәбәрче 9 ханымга истәлек бүләкләре, барлык катнашучыларга кабул булсын дога китаплары тапшырылды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.